Фәнил менән сез тагын безнең хәрби хезмәттә булучылар янына сәфәргә кузгалырга исәп тотасыз. Менә бу эшкә ничегрәк кирип киттегез икән? Белүемчә, сез инде беренче генә тапкыр түгел бу эштә. Хәерле көн, Саба халкы, Теләче халкы, райондашлар. Әйе, күңел биреп йөрибез егетләр волонтерлар белән берлектә. Саба егетләре белән аларга рәхмәт. Алар ниятләр, без ниятләр. Егетләребез анда безнекеләр, сезнекеләр юк. Анда барысы да үзебезнекеләр, үзебезнең егетләр. Егетләрне күрәсе килеп, алар безне көтә. Шунлык белән башланган эшем. Юлга чыгу бик авырдыр инде, кыендыр инде. Куркытамы? Куркыта дип көнендә китәсе көнне бар инде. Ну барыбер дә егетләр үзебезнекеләр, безне көткәч, аларны күрү, кайту теләге, нияте көчлерәк. Исән-имин Алла бистә әйләнеп кайтырбыз. Фәнил тагын бер сорау бирәсе килә сезгә. Менә бу изге эштә бит инде бер генә кеше түгел, бөтен кеше бердән булганда гына нәтиҗәгә ирешергә була. Кыенлыклары бармы шулай да менә бу эштә? Әйбер җыюда нинди кыенлыкларга очрыйсыз? Ничек җиңәсез аларны? Бар дип, халкыбыз бердән булганда, райондашлар бергә булганда кыенлыгын күрмибез. Бар, төрле кеше була, бергә киңәшләшеп эшләгәндә, бер-беребезне аңлап эшләгәндә эшләргә була. Теләчедән сезгә ярдәмчеләр бармы, күпме? Бар. Һәрбер райондашларга, һәрберсенә рәхмәт. Гуманитар помощь буенча да, финанс мәсьәләсе буенча да барсына да рәхмәт. Безгә юл теләге, ниятләп торган абый, апаларга бик зур рәхмәт. Барсына да бик зур рәхмәт.